Эфирда яңалыклар вакыты студияда Алсу Нуриева. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Кыргылдарлар тик ятмый. Алдакчылар тузагына азнакайлылар да эләгә. Незнакомый номер булса, мин алмыйм. Әгәр дә карамакчы алсам да, мин инде сразу, бөтен җирдә бар, телевизордан әйтәләр. Көн үсәсен, төн үсә. Азык-төлек тагын кыйммәтләнде. Bütün нәрсәгә арта инде, bütün нәрсәгә арта. Bütün жилищный, коммунальный услуга да бөтенсенә арта. Bütün ипигә дә, сөткә дә, бөтенсенә дә. Әйдә халыкка хезмәткә, хезмәт эшендә йөзмәккә. Әлмәттә режиссер һәм сәнгать эшлеклесе Гали Хөсәеновны искә алдылар. Ул безгә бик яхшы мәктәп биреп калдырды. Атна сайын Татарстан халкы телефон, интернет аша мошенникларга зур суммада акча күчерә. Күпчелек очракта аны берничек тә кайтарып булмый. Мошенниклар һөҗүме азнакайларында шитләп үтми. Теманы Илмир Шәрифуллин дәвам итә. Актүбә бистәсендә яшәүче хатын-кыз 27 июньнән 28 октябрьгә кадәр вакыт аралыгында билгесез затка гомуми суммада 328 мең сум акча күчергән. Азнакай эчке эшләр бүлегенә кабул ителгән гаризада күрсәтелгәнчә, мошенниклар хатын-кызны инвестицияләрдә өстәмә акча эшләү сылтавы белән Россия Саклык банкы һәм Альфа-банк мобиль кушымталары аша акча күчерергә ышандырганнар. Нәтиҗәдә зыян күрүче хәләл акчасыннан колак кага. Бу хакта җитәкчеләр катнашындагы киңәшмәдә доклад белән җәмәгать тәртибен саклау буенча полиция начальнигы урынбасары Марат Хайруллин чыгыш ясады. По данному факту следственным отделом МВД России по Однокаевскому району возбуждено уголовное дело по признаку преступления, предусмотренной части 3 статьи 159 Уголовного кодекса Российской Федерации. Полиция майоры белдергәнчә, кырыгалдарларның җинаятьчел гамәлләре белән кеше алдау очрагы моның белән генә шикләнми. Кәкре елга авылында яшәүче Ират шулай ук өстәмә табыш кертү максаты белән мошенниклар тузагына килеп эләккәнен сизми кала. WhatsApp һәм Skype аша элемтәдә булган ялган менеджерлар белән эшчәнлекнең ахыры шул була. 588 мең сум акчадан җилләр исә. Картадан акчаны үзләренә күчерү өчен мошенниклар күбрәк банк вәкилләре булып, яисә сак хезмәткәрләре булып шалтыраталар. Незнакомый номер булса, мин алмыйм. Әгәр дә карамакчы алсам да, мин инде сразу, бөтен җирдә бар, телевизордан әйтәләр, ВКонтакте әйтәләр, газетләрдә язалар, местныйларда әйбет. Кешеләр попадается уловкаларга, ничә меңгә, миллион да даже бывает, да, случай миллион теряет люди. Ни в коем случае, белмәгән номер булгач, шанмыйча лучше перепроверять надо, әйбет. Социаль шелтәрләр аша да акча сорау очраклары бар. Мондый очракта банкның телефоннарын табып, үзегезгә шалтыратып белешү кирәк. Аферистлар халыкны алдау өчен яңадан-яңа алымнар уйлап чыгаралар. Шуңа күрә шикле номерлардан шалтырату кергәндә җавап бирмәгез, сак булыгыз. Илмир Шәрифуллин, Рөстәм Әкбәров, яңалыклар вакыты, Луш, Әлмәт телекомпаниясе. 2 ел күрсәткечләре белән чагыштырганда Россиялеләр азык-төлеккә 4500 сумга күбрәк сарыф итә башлаган. Әлеге фактны Милли финанс мәгълүмат агентлыгы белгечләре исәпләп чыгарган. Хәзер айлык чыгымнар 21100 сум тирәсе тәшкил итә. Әлмәтлеләр азык-төлеккә бәяләр артуын сиздиләрме? Безнең төшерү төркеме әнә шул хакта сорашты. Bütün нәрсәгә арта инде, bütün нәрсәгә арта. Bütün жилищный, коммунальный услуга да бөтенсенә арта. Bütün ипигә дә, сөткә дә, бөтенсенә дә. Куып җитеп булмый, пенсияны арттырмыйлар, аны куып җитеп булмый бәяләрне. Тауык ите, сыер ите нык кыйбатланды, полуфабрикатлар тоже нык кыйбатланды, кымбагыш майы, атлан майы. Бөтен әйбергә. Элек зарплата барыбер каладыр нәрсәгә булса да, хәзер от зарплаты до зарплаты, можно сказать уже. Югыйсә, әздә алмыйбыз инде зарплатаны, бензин, бөтен әйбергә кыйбатланды. Аптечный даруларга артты. В общем, бөтен нәрсә магазинга куя керәсең, бөтен нәрсә ипине, фәләнне, сөтне, тегне, бөтенсенә.
Татарстан стат мәгълүматлары буенча соңгы 2 атна эчендә республикада яшелчә һәм җиләк җимешләргә бәяләр сизелерлек арткан. Мисал өчен кәбестә кишер, суган, бәрәңге, чөгендер. Кыяр бәя артучылар арасында лидер. Хәзер ул 7 сумга кыйммәтрәк. Чөгендернең килограммы бүген 36 сум тора. Ә банан 151 сум. Бу 5 сумга кыйммәтрәк дигән сүз. Башка товарларга да бәяләр арту күзәтелә. Шактый кыйммәтләнгән товарлар арасында атлан май. Аның бәясе 43 сумга арта. Шулай ук 2%ка коймак һәм иремчекнең бәясе күтәрелә. Ләкин соңгы атналарда бәядә төшкән продукт та бар. Ул ярым ысланган казылык. Моннан тыш Милли финанс мәгълүмат агентлыгы белгечләре үткәргән сораштыру буенча катнашчыларның 32% үзләре һәм гаиләсе өчен аена якынча 10 мең сум акча сарыф итә. 34% 10 меңнән 20 мең сумга кадәр, 27% 20 меңнән 40 мең сумга кадәр, 6% 40-60 мең сумга, 2% 60 меңнән артык сумга азык-төлек сатып ала. Бик күп. 25 мең китә икебезгә. Әле алайгына китсә. Бер 10 чыга. Правонукларга бирә башласаң 30 да чыга. 30-40 мең китә безнең семьяга. Безнең студент балалар да бар, шуңа, китә акча. Уннан артык китә инде. Әби белән икебезгә уннан артык китә. Сораштыру мәгълүматлары буенча россиялеләрнең 74% азык-төлекне офлайн сатып алуны өстен күрә. 3% азык-төлекне китерү өчен бар тик онлайн сервислардан гына файдалана. Шул ук вакытта интернет аша сатып алучы гражданнар ашауга магазин тәкъдиме белән кулланучыларга караганда 2 тапкыр күбрәк сарыф итә. 14 ноябрь бөтен дөнья логопед көне. Бүген һөнәр гаять зур әһәмияткә ия. Чөнки сүзләрне дөрес әйтү проблемалары балалар өчен дә, өлкәннәр өчен дә актуаль. Нәкъ менә логопедлар бу авырлыкларны шишәргә мөмкинлек бирә. Кешеләргә үз-үзләренә ышаныч һәм ирекле аралашу шатлыгы бүләк итә. Бу һөнәри бәйрәм көнендә безнең иҗат төркеме Әлмәтнең 58-нче балалар бакчасында кунакка барды. А чтобы птицы у нас зимовали, мы что для них готовим? Укытучы логопед җаваплы һөнәр. Ул баланың сөйләмен төзәтеп кенә калмый, аңа үз көченә ышаныч та бирә. Дөрес сөйләм бүгенге дөньяда мөһим күнекмә дип саный Диләрә Нигъманова. Ул 3нче ел 58-нче балалар бакчасында укытучы логопед булып эшли. Бәләкәй чакта мин үзем дә логопедка йөргән идем. Шунда миңа занятияләр бик ошаган иде. Анда бик кызык иде. Мин укыдым да, уйнадым да. Һәм минем сөйләшүем дә үзгәрде. Шуңа күрә минем зур чакта логопед булырга да теләгем булды. Диләрә Ленаровна әйтүенчә, һәр баланың сөйләм үсеше балалар бакчасындагы төрле белгечләрнең һәм әти-әниләрнең сыйфатлы уртак эшенә бәйле. Бала вакытында сөйләшә башласын өчен аның белән тумыштан ук сөйләшү мөһим. Бала белән сөйләшергә һәр вакыт кирәк. Тынычлыкта аны үстерергә ярамый. Урамга чыккач та нәрсәне күрәсез, шуның турында сөйлисез. Кояш, нинди матур кояш, нинди болытлар бүген, баланы киендергәндә шулай ук әйтәбез, нишлибез, без ыштан кидек, бияле кидек, куртка кидек. Һәр бер әйберебезне без әйтәбез. Үз дәресләрендә ул 13 балада яңа күнекмәләр формалаштыра. Барысы да бер юлы барып чыкмый Диләрә. Шулай да балалар белмәгән хәрефләрен яки катлаулы сүз әйтергә өйрәнгәндә үзләрен аеруча бәхетле итеп тоя. Диләрә Ленаровна үзе дә баласыман һәр шундый кичкенә җиңүгә дә шатлана. Безнең дәресләребездә без балалар белән уйныйбыз, без укыйбыз, язабыз, без мәктәпкә әзерләнәбез. Төрле мавыктыргыч дәресләр балаларга да бик ошый. Новые буквы узнаем, раскрашиваем буквы, читаем. Наш учитель очень добрый и хороший. Диләрә Нигъманова фикере буенча, логопед эшенең төп мәгънәсе һәм кыйммәте балаларны иҗади, мөстәкыйль һәм кызыксынучан булырга өйрәтү. Әлмәтлеләр күренекле режиссер, РСФСРның ат казанган сәнгать эшлеклесе Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Гали Хөсәеновны искә алдылар. Кайчандыр ул эшләгән драма театры коллективы аның тууына 105 ел тулуга багышланган "Кулларыма каләм алып яздым, тормыш юлын төрле төсләрдән" исемле кичә оештырды. Фәүзи. Аңлашылды. Сөенче алырга иртәрәк икән әле. Түзем булыйк, сыңга түзем булыйк. Мен Асфанның керсез булуына ышанам. Мин дә. Әгәр дә шуңа Гөлйөзем дә ышанса, Асфанның гаепсез икәнлегенә ышанасыңмы, дустым? Ышанам.
Ятимлек ачысын күреп үскән фин һәм бөек ватан сугышларын узган Гали Хөсәеновның хыялы сәхнә кешесе булу. Нәкъ менә шушы хыялы аны җитлеккән ир булгач та Мәскәүдә татар театр студиясенә китерә. 1949-52 елларда Галиәскәр Камал исемендәге театр актеры. 52-69 һәм 72-75 елларда татар радиосы мөхәррире, режиссер. Казан телевидение студиясенең баш режиссеры, төрле вакыт аралыгында Әлмәт татар драма театрының баш режиссеры да булып эшли. Төрле елларда эшләгән вакыт аралыгында Гали Хөсәенов Әлмәт сәхнәсендә 33 спектакль куя. 1979 елда режиссер Гали Хөсәенов, драматург Туфан Миңнуллин һәм актриса Дамира Кузаева «Ой булмаса йолдыз бар» спектакле өчен Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясенә лаек булалар. Мин барыбер җыламаячакмын. Җанки сәгер, синнән бик тәрәфләрендә җылатканы бар. Җылаганыңны сизми дә калырсың. Барыгыз китересез, тамаша уйлыйсыз барыгыз. Рәсефасарның атказанган сәнгать эшлеклесе Гали Хөсәеновның Әлмәт театры үсешенә керткән өлеше бәяләп бетергесез. Нәкъ менә ул эшләгән дәвердә театрның әйдәп баручы артистлары туплана. Аның чорында эшли башлаган һәр шәхес күптән инде халык мәхәббәтен яулап дәрәҗәле исемнәр йөртә. Һәм инде 89 елда Гали Хөсәенов 3нче кат театрга әйләнеп кайткач, без аның спектакльләрендә төп рольләрне уйнадык. Ул безгә бик яхшы мәктәп биреп калдырды. Чөнки ул безгә менә образны психологик яктан гына ачу түгел, сәхнәгә чыккан һәр адымның төгәл бер фикере булырга тиеш. Сәхнәдә син ниндидер бер караш ясыйсың икән, ул карашның да нинди мәгънәгә ия булуын төптән төшендермичә, ул безне сәхнәгә чыгармый иде. Роза Салихова, Дилбәр Әбүнәгыймова, Фәймә Бикмуратова, Асия Харисова Вали Кәрим улына бәйле хатирәләрен тамашачы каршында яңартты. Сәнгатьнең иң түбән ноктасыннан иң югары ноктасына кадәр аңлаган, үзе кул астында эшләгән актерлардан һәм үзе укыткан укытучылардан да шуны таләп иткән иң кешелекле, иң пунктуаль кешеләрнең берсе иде ул диясем килә. Гали Кәрим Хөсәенов актер, театр һәм телевизион режиссер, аның эшләре халык мәхәббәтен яулый һәм күп кенә сәнгать эшлекләре өчен фидакарлык үрнәге була. Бу хакта кичәдә катнашу өчен махсус килгән Флора ханым Хөсәенова Гали Кәрим улының килене дә ассызыклады. Рәдифә Нугманова, Рамил Базардинов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Колабызның Әлмәтем бию ансамбле конкурент халыкара хореография фестиваленнән җиңү белән кайтты. Аларга югары бәяне Россиянең мәдәният һәм сәнгать өлкәсендәге әйдәп баручы белгечләре һәм эшлеклеләре бирә. Башкару осталыгы, номерны композицион төзү, техник костюмның башкаручы образына туры килүе һәм сәнгатьчә ачу буенча безнекеләргә тиңнәр булмый. Җиңүчеләр белән Алса Әхмәтҗанова аралашып кайтты. 20 еллык тарихы булган Әлмәтем халык бию ансамблен һәр Әлмәтле танып белә. Нәкъ менә монда Әлмәтем ансамблендә йөзләгән бала зур сәхнәгә беренче адымнарын ясый. Бүген коллективта 3 төркем эшләп килә. Бу 6 яшьтән 17 яшькә кадәрге 60-тан артык биючеләр. Әлмәтем коллективы Әлмәт данын күп кенә Россия һәм халыкара бәйгеләрендә таныта. Призлы урыннар яулый. Ансамбльнең тиңдәшсез стилистика, уникаль номерлары күп һәм әлбәттә үзенең рәхмәтле тамашачылары булуы турында сөйли. На самом деле очень долго наблюдала за Әлмәтем, потому что я новичок. Мин бу коллективта яңа кеше, әле бу ел гына килдем. Бик озак Әлмәтем бию ансамбленең карап йөрдем. Бу ел инде бу коллективта биюче ролен үтим. Инде зур уңышларга ия булырга да өлгердем. Все-таки прийти. Бу елның язында Әлмәтем коллективын конкурент халыкара хореография конкурсына катнашырга чакыралар. Бәйгенең башта сайлап алу этабы була. Аннары Екатеринбург шәһәрендә ярым финал уза. Анда коллектив 6 номер тәкъдим итә. Финалга 136 бию композициясе уза һәм аларның 5 номеры гына югары балл. 10 баллның 10-сын алган. Шуларның икесе Әлмәтем ансамбленеке. Татар бизәкләре, таныш, хәй егетләр биюләре барысы да беренче дәрәҗә лауреатлар булганнар. Мы представили все татарские композиции, потому что на полуфинале экспертное жюри именно подметило именно татарскую культуру, то что мы несем ее. Без барлык татар композицияларын тәкъдим иттек, чөнки ярым финалда жюри әгъзалары нәкъ менә татар мәдәниятен күреп алды. Безне гран-при ияләре дип игълан иткәч, анда хис кичерешләр ташып чыкты. Сәхнәгә чыгарга да кирәк кебек, без югалып калдык. Бу бит бик югары бүләк, балаларның эшенә югары бәя. Бу безнең хезмәт. Һәм менә алар нәтиҗә алды. Һәм менә иң кыйммәтлесе балалар хис кичерешләре. Вот они получили это все. Это самое вот ценное, это вот эмоции детей. Мы
желали этого, надежда была, но было очень страшно все же. Бу безнең өчен бик зур бүләк, зур уңыш, ничә ел әзерләндек без, күп көч куйдык, ниһаять без Россиядә беренче Все булдык. были поражены, удивлены были, не знаю, как счастливы, было куча эмоций. Наверное, вот самая такая большая награда спустя вот столько лет. Бу безнең өчен бик зур бүләк, зур уңыш, ничә ел әзерләндек без, көч куйдык, ниһаять без Россиядә беренче булдык. Именно получить эмоции после всего, что вот, как мы победили. Бәйге көне азагында хореография фестиваленең иң яхшы номерлары белән бәйрәм гала концерты узды. Коллективлар тамашачыларны үзләренең артистлыгы белән тон калдырып, төрле бию юнәлешләрендә осталыкның югары дәрәҗәсен күрсәтәләр. Нәкъ менә гала концертта Әлмәтем халык ансамбленә 100 000 сумлык гран-при тапшыралар. Ансамбль җитәкчесе Руслан Хайруллин әйтүенчә, бу акчаларны алар яңа концерт костюмнары алу өчен тотачаклар. Сәфәрдә кайбер биючеләрнең әти-әниләре дә масштаблы чараның шаһитлары булган. Конкурска барулары белән бик горурланабыз. Эмоциялар инде белмим, ничек дип аңлатып та булмый ул эмоцияларны, әйтеп тә булмый. Без горур балалар өчен. Алса Ахмаджанова, Олег Павлов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Булат Усманов. Сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.